Әлифба Әнвәре. З хәрефе. Зөһрә. Мәхәббәтне ара йыраклыгы сыный. Дөньябыз шундай инде. Дусның дусты, дошманның дошманы бар. Тик бар да җил сыман гел үзгәреп тора. Көн артыннан төн җитә, яктылык караңгылыкны җиңә. Көкләрдән иңгән шин мәхәббәт, аерылышуларны, нахак сүзләр һәм явызлыкны җиңеп, ышанычлы калкан булып сөйгән йөрәкләрне мәңгегә кавыштыра. Таһир һәм Зөһрә, Юсуф һәм Зөләйха, Мәҗнүн һәм Ләйлә, Ромео һәм Джульетта, Тристан һәм Изольда, Руслан һәм Людмила, сез безгә бер-береңнең кадерен белеп, игътибарлы булып, юратышып яшәүнең мәңгелек үрнәге. Тугрылык һәм күңел паклыгы, нигезендә ышаныч, ярдәмчелек, түземлелек, көч һәм акыл тамыр җәя. Кояш белән ай астында икәүнең рухы белән тәнен бергә бәйләп, өр-яңа сөю тудырып, күп вакытлар үтәр.